86 яшында булуына карамастан Миша дәдәй мылтыгын алып урманга ауга чыган. Аучылык белән ул 60 елдан артык шөгыльләнә. Махсус документы теркәлгән кораллы һәрчак тәртиптә. Тик җәй айларында мылтыкны кармакка алыштыра, балык чиртүне үз итә. Көз җиткәч янәдән ауга чыгам ди тәҗрибәләүче. Мен основном Зогонда йөрдем. Олачлар багытында, кабан куганда, так. Әтегеләй куян, үрдәк. Монда күңел дә бар, шатлык та бар, бөтенсе дә бар монда. Есе берәр куян алсаң инде, икеләтә. Сөенеш. Республика президенты тарафыннан бу елның 1 августыннан 2023 елның августына кадәрге чорда аучылык ресурсларын аулау лимитлары һәм квоталары расланды. Бу саннар Зей районында да билгеләнде. На район были утверждены следующие лимиты и квоты добычи охотничьих ресурсов: 68 лосей, 55 сибирских косуль, 16 бурсков. Зей районы территориясендә 6 ау хуҗалыгы исәпләнә. Быел карамалы аучылык хуҗалыгында пошилар һәм бурсыклар күбәйгән. Шул рәвешле аучыларга лимит та арта. Адилә Борханова, Денис Сипатов, Зей хәбәрләре.